Алга таба атлыйбыз. Һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Нарбекова Зәйнәп Мәсүд кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан бала оныклары кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1964 елның 3 октябрендә Зур Ширкли авылында гомер кичерүче Юсуповлар гаиләсенең 6 балалары арасында 5-нчесе булып, безнең якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Гомер агышы кызганычка каршы бүген инде бары 4 туганны гына дөньяда яшәтә. Апалары Мәрьям һәм Фатыйма, сеңлесе Наилә белән алар гомердә аерылгысыз бер туганнар булып матур яшәп киләләр. Авыр вакытларда да, шатлыклы мизгелләрдә дә алар гел бергә. Әниебез Зур Ширкли авылы мәктәбен тәмамлап, Сызрань шәһәрендә тәрбияче һөнәрен үзләштергән. Һөнәри белем алып, кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын туган авылында башлап җибәрә. Авыл егете әтиебезне очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә нәсел дәвамчылары, уллары Рөстәм, 10 елдан соң гаилә бизәге булган мин кызлары Рамилә дә дөньяга туганмын. Язмыш сылтавы буенча әнкәйбез балаларын бер ялгызы тәрбияләп үстерде. Безгә әни дә, әти дә була алып, бер нинди эштән дә баш тартмыйча, балаларым дип хезмәт итте. Бер кайчан юк та дип тормады. Хәтта ни сораганыбызны да алырга тырышты. Безне укытып белем бирде. Гомердә дә әти юклыгын тоймадык без. Икебезне дә башлы күзле итеп туйларыбызны уйнап, олы тормыш юлына бастырды. Мин үз әнием белән бик горурланам. Ул бөтен авыр чаклардан да чыгу юлы таба ала. 10 елдан артык легенда кафесында хезмәт итте. Үзенең сабыр, тыйнак, тырыш һәм акыллы булуы сәбәпле бик күпләрнең ихтирамын һәм хөрмәтен казанды. 2020 елның 30 июнендә мин аңа беренче оныгы Ләйсәнемне бүләк иттем. 2022 елның 25 июнендә икенче оныгы Азалия туды. 2 көннән соң гаиләбезне тулыландырып, абыемның улы 3нче оныгы Булат та туды. Бүгенге көндә әниебез иң ягымлы, иң кадерле әбекәй булып гомер сөрә. Язмышның бик күп сынаулары аша узса да, ачык йөзле, киң күңелле, ачу сакламаучы кеше булып кала белгән әниебез. Тормышка, кешеләргә булган ышанычын югалтмаган, үзе дә югалмаган, йөзен ак итә, намусын саф саклый белгән. Шуңа да хөрмәтле ул. Әнкәйебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбекәй. Алар сине бик яраталар. Әниебез, картаямын диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаманда матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә күрәм, хәзер күзләреңдә сөенештән яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми, яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан бик күпләре Газизкаем шөкер көнләшә. Хөрмәтле Зәйнәп Мәсүтовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Biraz eğlen, dil başını
Seyle